Кем белми, исемем Иделия Марс. Дип Америкада жүрем мин. Монда да инде бөтен социаль медианы үзгәртәм. Инстаграмда, ВКонтактеда мине таба аласыз. Төркемдә бар. Иделия Марс. Минем шундый традиция, яңа традиция. Һәр җәй көннәре монда сезнең матур көннәр башланганда Казанга кайтырга, әтиәнем белән күрешергә, туганнар белән күрешергә, төрле ярминкәләрдә менә катнашырга. Америка бу шын барлыкмы әллә хыялмы? Америка хыялы инде. Америкада бай булумы, кем булу, бәхетле булумы? Аңлатып китсәң иде. Америкада бик шундый популяр ничек дип әйтим инде, expression инглизчә сөйләшәсем килә. Аңламаячаклар бит. Аңлаячаклар, чөнки безнең бөтен дөнья карый. Азатлык радиосы бөтен дөньяга сибелгән радио. Very famous American expression. American dream. American dream Америка хыялы дип атала инде кешеләр, чөнки Америкала үзенең хыялларын тормышка ашырыр өчен баралар. Һәм менә шул дөресме юкмы икән? Чөнки бик кеше бара, ләкин анда кала алмый, кире кайталар. Менә мин бер интервьюда әйткән идем инде ТНВ өчен. Америкага барган кеше менә шул периодны узарга тиеш, авырлыклар периоды дип атала. Әгәр дә син аны үттең, мин аны үттем һәм шуңа күрә мин анда калдым инде. Аллаһка шөкер 5 ел бик бәхетлемен, Аллаһка шөкер. Юк, нәрсәсе белән бәхетлесең син анда? Мин үземнең яраткан. Мин аңлый алмыйм әле. Минем иң яраткан шөгылем ул музыка һәм актерское мастерство, һәм мин үземне ничектер free, ничек була инде, свободный итеп хис итәм. Чөнки бәйсез хис итәм, чөнки мин үземнең яраткан шөгыльләрем белән шөгыльләнә алам, кешеләргә үземнең иҗатымны бүләк итә алам. Монда биреп булмыйды моны? Монда да биреп була иде, ләкин белгәнеңчә мин бик каты башка артистлардан айрылып тордым һәм әлбәттә мин киләчәктә дә проектлар эшлисем килә, ләкин шулай да менә минем дөнья күләмендә Кабаттан китәсең син барып Америкага? Кабаттан китәм, минем самолет 2-3 атнадан булачак. Һәм шулай да 25 көнне 25 июнь 2015 елны мин пресс-конференция уздырачакмын. Һәм төп фикер нәрсә булачак анда? American Dream, правда или ложь, ул нәрсә? Правда или ложь? Менә без әйтсәң иде хәзер. Шынмы? Ялганмы Америкада бәхет табу? Шын. Рухи як анда ничек менә әйтәләр? Рухи яктан, дини яктан анда күбрәк акча эшләү максаты белән яшиләр, динилек, рухилык артта кала диләр. Дөресме? Бу дөрес түгел, чөнки Америкада да менә безнең илдә кебек тә төрле кешеләр бар, төрле ышанулар, төрле Рамазан ае бара хәзер мөселманнардан. Анда мөселманнар да бар, христианнар да бар, төрле религиялар бар. Юк, бардыр инде менә актив рәвештә ифтарлар оештыручы, җыелучы, намазларын укучы. Бар. Әмма шулай да мөселманнар бик күп түгел. Америка, Россия мөнәсәбәтләре ничектер кискенләшә кебек. Президентлар Путин, Обама бер-берсеннән инде төрттермәле сүзләр әйтәләр. Сез моны сизәсезме гомумән? Беләсезме, мин гомумән политикадан бик ерак кеше, Аллаһка шөкер, анда керәсем дә килми, беләсем дә килми. Һәм менә минем дусларым да Америкада, алар бик күп алай политика белән кызыксынучы кешеләр түгел. Юк, алай да менә сине хәмендә белгәч Америкадан кайттың. Америка син сатылган анда, син туган җиреңнән сатып киткәнсең дигән сүзләр әйтмиләрме? Юк, андый салкынлыкны сизгәнем юк. Менә хәтта Америкада да алар да бит инде салкын булырга тиеш. Әмма шулай да мин үземнең туган җиремне әйткәч, алар менә ничектер, чынлап та шулай ерактан килдеңме дип, бер кеше дә беренчедән политика турында уйламый, син нишләп әле монда Россиядән килдең дип. Менә киләчәктә тагын да яхшыртуын, менә бу мөнәсәбәтләрнең, менә бу сезнең күчешләрнең бәлки синнән соң тагын башка җыршанда тәҗрибә алып, анда бит әйтә тәҗрибә алга киткән проектлар күп дип, андагы проектларны алып анда күчерәләргә вакыт. Әлбәттә, бөтен безнең шоу-бизнес, менә рус шоу-бизнесны алып, ул бөтенесе әлбәттә западный нигә, бөтен тапшырулары телевизорда шулардан алырга. Гомумән син анда яшәп калырга телисеңме? Гомумән киләчәк турында сөйләшергә. Татар киләчәк турында сөйләшергә телим, чөнки телең инде инглизчә белән бераз бутала башлаган. Бутала. Димәк анда аз сөйләшәсең татарча. Татарча сөйләшмиләр бит американнар. Өйрәтергә кирәк аларны. Өйрәтеп буламысың менә? Мәктәп ачырга кирәк. 5 ел эчендә. Беләсең, минем шундый теләк бар киләчәктә. Америка эчендә менә мин Татарстаннан килгән артист буларак ниндидер проект эшләргә, татар телен катнаштырып, бәлки
bu kızık da bulurdur diye uyluyum. Ama bu Belki kelaşekte. sen birleşirkedir anda İlmirlar, Linarlar, tamam Tataristan'dan başkasına gitken yiğit kızlar bütünde Bizning Sabantular uchrashganimiz bor Sabantuyda Sabantoylarda. bo'ldingmi sen? Ayya bo'ldim, Miamining Sabantoyida bo'ldim ham Yeah. bek ko'p tatarlarni ko'rdim. Yüzlegen var mı? Ha? Yüzlegen, 100, 100. Yuzlagan, so'nggi Sabantoyga 100 kishi kelgandir deb o'ylayman. Bu ne? Mındağı Sabantuy bilen andağı Sabantuy neresi o? Senince. Bilasizmi, onlar Tuğanlık, dostluk mu olan da mında bütün bölümler bir şovga aylandı. anda da chaqiralar artistlarni, anda da nindidir shirlar, boshqaralar. Bunda u sizning traditsiya kabi, anda u bilasizmi, nechikdir nostalgiya, mana bek muhim u kishilar uchun, chunki u Dresdenda seni tug'an ilga qaytara kabi.